Айгиз Баймөхәммәтов. Урам балалары. 8-нче бүлек. Үй іші аптырарлық түгел. Яңа жиһазда, затлы әйберләр дә юк. Нух заманындағы шоршаулар ілінген. Идән чиста итеп юылган, урын жер пөхтә җыештырылган. Стенада борынгы фатулар ілініп тора. Зур сәгатьтә туктап калган. Бар байлык 2 тимер карават та бер өстәл. Абый яңа гына килеп, дөньяны үзенчә матурларга тырышкан. Күрәсең, йортта күптән кеше яшәмәгән. Тик шулай да монда яхшырак. Һәр хәлдә зират эчендәге куышка тиңләп булмый инде. Моңарчы алар яшәгән подвал белән дә чагыштырырлык түгел. Баш астына салырга мендәр, ябынырга юрган бар. Ансы яхшы. Илдар 40 яшьтән узган ир. Гомернең яртысын диярлек төрмәләрдә үткәргән. Сәбәбе бер, кулы узын. Менә әле дә иреккә чыкканына куанып йөри. Хәер, куанамы соң? Чыкканда үзе шулай дип уйлый иде дә бит. Кайткач, күргәненнән күңеле кайтты. Әти йорты ялгызлыктан чүккән, күрше тирәнең холкын белгәнгә күрә аралашмый, бер-ике урынга эшкә барып караган иде. Утырып чыкканын белгәч, ипләп кенә баш тарттылар. Әби ташарга кирәк, һава сулап кына тук булмасын. Телиме, теләмиме теге сәләтен эшкә җигәргә туры килә. Тик әлегә ул сак кылана. Төрмәнең караңгы камераларыннан да бераз ял итеп алырга кирәк. Тагын Илдарның эшен пешырганы ялгызлык. Эшендәгесен сөйләр өчен, хәтта янына утырып шәй ишәрлек кешесе булмавы җанын көйдерә. Төрмәдә үзенең дус ишләрен, фикердәшләрен тапкан иде. Әле дә автовокзалда шушы 2 егет белән танышу бераз кәефен күтәреп җибәрде. Беренчедән, өчәү инде. Күңелсез булмас. Икенчедән, бу егетләрнең аңа ярдәме дә тиячәк. Илдар планнарда корып куйды. Егетләр җитез. Моннан куркып тормыйлар. Үзләренә 18 яшьтә тулмаган бит әле. Әллә нинди эш кылсалар да, хөкем каты түгел. Моны Илдар яхшы белә. Барысы да ул уйлаганча килеп чыкса, әйе. Зур өметләр баглый аларга Косой Илдар. Табан кызганнан кызды. 3 таган аумый, 3 итик дип күтәрделәр. Шуннан арбаның 4 тәгәрмәчә әйләнгәндә генә ул яхшы бара дип 4 иттеләр. Кызмача булган малайлар кайда яшәүләре, монда нинди җилләрнең илтүен сөйләп бирделәр. Илдар да ачылып китте. Кәрт чыгарып, әллә нинди фокуслар күрсәтергә тотынды. Малайлар авыз ачып күзәтте. 9-нчы бүлек. Малайларның яңа урында яши башлауына атнадан артык вакыт үтте. Тәүге көннән үк Илдар үз шартын куйды. Малайлар телиме, теләмиме чәчләрен кырып ташларга. Данил белән Сыганның бер туктаусыз кошынганнарын күреп, шулай эшләргә булды. Тегеләр тәүдә кирләнеп маташты. Бигрәк тә Сыган бүдрә чәчләре белән хушлашырга теләмәде. Косой каты торды. Минем өйдә вшивым не место. Хәзер икесенең дә тоз башлары ялтырап тора. Бетләргә каршы көрәш моның белән генә бетмәде. Тимер чиләктә су кайнатып, киемнәрен дә пешекләп алды Илдар. Чистота, мать, порядка, дип үз алдына сөйләнә бирде. Бу сүзләрне еш кабатларга ярата Косой. Төрмәдә шушы кагыйдәне мине ныклап сеңдергәннәр. Үз өстен карамаган шапшак йөргән адәмнәргә анда да караш бүтән ди. Шуңа да төрмәдән кайткан көнне үк өен ышкып юып, тазартып чыкты. Иштән йорт яраклы күренсә дә, яткан урыны таза. Кызык малайларга мондагы тормыш. Илдар абый тиз генә үз кешегә үрелде. Ише тулы мәзәк. Инде бетте микән дисәң, тагын әллә нинди ятнәкәсен китереп чыгара. Яңадан яңа фокуслар йөрәтә. Укытучыбыздан уңдык дип сөенә егетләр. Тәүге дәресе бигрәк сәер булды. Илдар һәрберсенең уң кулын жгут белән бәйләде. Нык итеп, кан тамырларын кысканчы. Инде 2 бармак белән бәбкә үләнен йылкыгыз диде ул. Һәм үзе йылкып та күрсәтте. Көлмә, әллә без казга охшаганбызмы? Сәер шөгыльгә егетләр ризасызлык белдерде. Сез үзегез миннән үтендегез. Приказ не обсуждается, дип боерды укытучы. Сыган белән Данил бармаклары толганчы үлән йылкты. Шәбрәк, туктамагыз. Игътибар белән күзәтеп утырган Илдар буларны кабаландырды гына. Билгеле, кан тамырлары кысылгач, кул уй. Бармакларда начар эшли.
Мондый хәлдә үлән йолкы түгел, бармакларны хәрәкәтләндерү дә авырга туры килә. Остаз тизләтә, тыңламый куя барасың. Шәкертләр кулындагы тамырлар бүртеп чыкканчы, бармаклары күгәрә башлаганчы шул үлән йолкы белән булышты. Бүгенгә җиткән. Илдар канагат елмаеп, жгутларны чишәргә ярдәмләште. Бу иң беренче күнекмә булды. Атна буена шуны кабатлаячаксыз. Җилкәсеннән авыр йөк төшкәндә егетләр җиңел сулап куйды. Кулдан жгутны чишкәч, кан йөгерде, бармакларга рәхәт җылы таралды. Атна буе шул дәрес дәвам итте. Бармак очлары сөялләнеп бетте. Бу сәер дәрес тә аларны ялкытты. Нәрсә өчен кирәк икәнлеген әйтермен. Бу бик мөһим дәрес, дип Илдар ымсындыра торды. Бактың исә төрмәдә дусты Косойга шундый киңәш биргән икән. Урлашуга әзерлек өчен бик яхшы тәҗрибә. Кешенең кесәсеннән нәрсәдер җиңел генә китереп чыгарыр өчен оста бармаклар кирәк. Гармунда я гитарда уйнарга өйрәнгән сыман. Кулның тамырын юкка гына кысмыйлар. Андый чакта бармаклар таш сыман ката. Тыңламый. Әнә шундый кыен шартларда шәп эшләтә алсаң, башка вакытта бармакларың йөгереккә әйләнә. Берәр кемнең сумкасына тиз генә кирип киткәнеңне хуҗасы гына түгел, үзең дә сизми калачаксың. Алда өйрәтәсе приемнарым күп әле. Бу зур эшнең башы гына, дип дәртләндерде аларны остаз. Айгиз Баймөхәммәтов. Урам балалары. 10-нчы бүлек. Данил узак йоклый алмый ятты. Бар уе Әнисе, әтисе турында. Әнисе хәзер кайларда йөри икән. Бәлки ул Данилны әлеге мәлдә эзлидер. Әгәр күрсән нык итеп кочаклар иде әнисен. Очрашуның татлы минутларын күз алдына китереп, үзен көндәлек мәшәкатьләреннән арындырырга тырышты. Данил әнисе белән күрешеп, матур яши башлауларына ышана. Чак кына түзәргә кирәк дип тынычландыра үзен. Әтиең белән әниең янында яшәү нинди олы бәхет икән. Бигрәк тә авыр мәлләрдә якыннары, йорт турындагы истәлекләре аның күңелен җылыта. Хәтта өйдәге юрганның җылысы да хәтереннән чыкканы юк. Татлы истәлекләргә бирелеп, малай йоклап китте. Эх, шул Ләйсән. Кояшта елмайган кызны тәүге тапкыр күргәненә күпме вакыт үтте. Гел очрашып та тормадылар. Данил өчен ул мөмкин дә түгел. Шулай да ул кызны бер генә көнгә дә онытканы булмады. Бүген күрешсәләр, нәрсә дип әйтер икән? Шунсы кызык, көннән-көн шул кыз ешрак исенә төшә. Менә әле дә аяклар теге йортлар янына үзеннән үзе алып китте. Тик буш кул белән бару уңайсыз. Ләйсәнне нәрсә беләндер куандырасы иде. Шул уй белән зур кибеткә керде. Акчасы булган кешедәй киштәләр яныннан тегеләй булай үтенде. Шул чак күзе йомры көзгегә төште. Нинди матур әйбер. Кесәдә йөртер өчен бигрәк уңайлы. Вәт ичмәсәм Ләйсән куаначак. Күп уйлап тормый Данил аны өске кесәсенә тыкты да чыгу ягын карады. Бу урлашуын берәү дә сизмәде. Бик йортлар арасына кереп, изен яздыргач, Данил эскәмиягә утырды. Улы куанышы белән теге көзгене кесәсеннән чыгарды. Матур дип куйды. Канәгатьлек белән. Җитмәсә, япмалы бит әле. Ләйсән куаныр инде. Көзгедә үзен күргәч бераз кәефе кырылды. Күптән юынмаган, муены пычрак, ачуны китереп курап җип сыман күренеп тора бит әле. Кулак эчендә тазартырга кирәк. Булай шайтан сыман кыяфәттә сылу янына ничек гәррәнми барасың инде. Уятка калдырса, бүтән күрешмәстәй булса. Үзеннән үзе ялып, елга ягына таба атлады Данил. Бу зур булмаган каланың уртасыннан елгага. Аңа барып җитү әллә ни ерак түгел. Ичмасам муен, битен, кулагын юып алыр. Кеше алдына чыкса, һәркем матуррак күренергә тырыша. Кыз янына барганда, бу теләк икеләтә арта. Рәхәтләнеп су чәчрәтеп юынды ул. Моннан соң шундый рәхәт булып калды. Кәефтә күтәрелде. Бер уңайдан киеменең пычранган урыннарын сулап сөртеп алды. Хәзер очрашуга барырга мөмкин. Көзгене янә кулына алды да Данил уйга калды. Кем соң ул теге кыз алдында? Ләйсән аны акыллы, тәртипле малай дип белә. Данил бар белгәне урлашу. Әле дә кызга бүләк итәргә дип көзгә алды. Әйе, мондый бүләккә сылу куаныр. Тик нинди юл белән табылган соң ул бүләк? Шушы икеләнү аңа тыңга бирмәде.
Лейсенне ул күпләргә үлге итеп күз алдына китерә. Аның белән аралашкан сайын кеше алдашмаска, урлашмаска тиеш. Лейсен сафлык, сафлыкны пычратып, урлаган әйберне ничек бирергә мөмкин? Гәрлек Данилны эштән ялмап алды. Ят, дип үз алдына кабатлады. Әгәр кыз аның корак икәнен белеп алса, нигә шушы турыда Данил алдан ук уйламады икән? Төшенә әтисенең керүе юктан түгел бит. Әллә урлашып йөрүенә шулай әрнеүен белдерәме? Башында мең төрле уйлар чуалып тумалады. Чукынып китсен бу көзгесе. Малай бар көченә ялтыр бүләкне суга атты. Инде нәрсә эшләргә? Елга ярындагы тугайда үскән төрле чәчәкләргә күзе төште аның. Тапты. Күп тә үтми, чәчкә гөлләмәсе аның кулында иде. Кешегә шатлык бүләк итәр өчен мотлак урлашырга димәгән. Шушы уеннан малайның кәефе күтәрелде. Ул ышанычлы адымнар белән күптән таныш йорт ягына атлады. 11-нче бүлек. Подъезд алдында Данил ярты сәгать чамасы утырды. Кызның фатиры кайда икәнен дә белә. Тик уңайсыз. Әгәр дә ул ишектәге кыңгырауга басса, Лейсән урынына әнисе килеп чыкса, ул чакта нәрсә дияр? Ялды. Шуңа тәүдә подъезд алдындагы эскәмиядә көтеп утырырга булды. Тагын 5 минут кына көтәм дә, әгәр чыкмаса, үзем күтәреләм дип үзен тынычландырды. Саумы, Данил? Таныш тавышка малай башын күтәрде дә өнсез калды. Аның каршында Лейсән басып тора иде. Ике кулына сумка тоткан, чәчкәле күлмәк кигән, озын, куе чәчләре биленә тиклем төшеп тора. Елмаюы. Сәлам. Данил югалып калды. Тотлыга исәнләште. Син кайдан киләсең? Кибеткә барган идем. Имештә, ул кайтуга берәр нәрсә пешереп куярга кирәк, диде Лейсән елмаеп. Әйберләрен җиргә куйды. Данил шатлыгыннан чәчкәләре турында да онытты. Ансын скамиягә куеп торган иде. Ары табан сүзне нәрсә турында дәвам итәргә белми торганда, күзе теге гөлләмәгә төште. Онытып торам. Лейсән, бу сиңа. Булай да якты йөзле кыз балкып китте. Аның күзләреннән шатлык нуры бөркелә. Мондый кыюлыкны көтмәгәндер Данилдан. Дөресен әйткәндә, тәү күрүдән үк шатты бу малайны Лейсән. Гадилеге, ихласлыгы белән үзенә каратты. Мәктәптә дә малайлар җитәрлек. Тик Данил алардан күпкә матуррак. Тешләрен күрсәтеп, бер елмаюын итра. Үзен ничек ирләрчә тота бит әле? Куанышы эченә сыймады кызның. Үзе дә аңламастан егетне кочаклап алды. «Рәхмәт!» диде ул, гөлләмәне иснәп. «Миңа бер кайчан да чәчкә бүләк иткәннәре юк иде». Шатлыгыннан кыз менә өчеп китәрдәй тоелды. Шушы мәлдә егетне аңлата алмаслык хисләр чолгап алды. Бигрәк тә Лейсәннең кочаклавы нык тәэсир итте. Хәтта башына эссе йөгерде. Үзе уялып, кызарып китте. Мондый мизгелләрне бер кайчан кичергәне юк иде әле. Йолдыз да кайдадыр югалып торган җиреннән килеп чыкты. Күптәннән күрешмәгәч, ул да Лейсәнне сагынган күрәсең. Койрыгын булгап, үрле-кырлы сикереп кызга сарылды. Лейсән дә аны иркәләп алды. Ничек зурайып киткән, үскән бит әле. Өт йомшак кулларны туеп иркәләнә бирде. Әйдә, тышта тормагыз, керик. Егет бу тәкъдименнән аптырап калды. Тышта озак торып булмый бит инде. Лейсәнгә аш пешерергә кирәк. Данилның аның янында озаграк буласы килә дә бит. Сөйләшмәсәләр дә күзләренә генә карап торырга риза. Ничектер рәхәт аның янында. Бөтен мәшәкатьләреңне онытасың. Икенче яктан Данил фатирга керергә тартына, чөнки носкилары тишек. Шуны кыз күреп алса, битте баш. Ахырда, юк, рәхмәт, кереп тормамдыр, уңайсыз дип баш тартты. Ләкин Лейсән үзе генә өенә керергә ашыкмады. Әйдә, үзем генә барбыр, күңелсез, чәй ичеп алырбыз. Фатирга керергә Данил ризалашмас та иде. Теге ике авыр сумканы күреп, егетлек алга чыкты. Үзем күтәрәм дип йөкне кулына алды. Йолдыз да калышмады. Ул белә, шушы кыз белән күрешсәләр, аңа һәр чак нәрсәдерләгә. Теге тапкыр зур сөяк эләкте. Колбаса белән сыйларга да мөмкиннәр аны. Шул нияте аңа егет белән кыздан
bir adımга да артта калырга ирек бирми. Фатирга кергәч тә Йолдыз әрсезләнеп түргә үтмәде. Ишек төбенә ятып, ризык китерүләрен көтте. Данил рөхсәт сорап, тиз генә юыну бүлмәсенә кереп бикләнде. Уятка калмыйм дип, тегән тишек носкиларын салып, аякларын сабынлап юды. Инде кеше күзенә күренергә дә була. Ләйсән аш бүлмәсендә мәш килде. Кастрюльгә ит салды да бәрәңге, кишер чистартырга кереште. Күңелсезләнеп утырмасын дип, Данилга фотоальбомын тоттырды. Мин кеше фотоларын карарга яратам, дигән булды Данил. Бигрәк тә бала чактагысын. Ул вакытта кешеләр кызык була. Ярар, тик минекләрдән көлмә. Фотоальбомны гына карап утырмады Данил. Ләйсән эш белән мәшгуль вакытта сиздермичә күзәтте. Шулай була икән. Күзне дә алырлык түгел. Нәрсәсе беләндер тартып тик тора. Уңган кыз. Кулына күз ярмый дип, үзенчә нәтиҗә ясап куйды. Ләйсән, син ничә төрле аш пешерә беләсең? Күп инде алар. Әнием бәләкәйдән өйрәтте. Нәрсәне ешрак әзерлисең? Вакытка карап инде. Әгәр ашыксам, табада йомырка кыздырам, 3 минутта әзер була. Инде вакытым күбрәк булса, итләр ризык әзерлим. Син нәрсә яратасың? Бу сораудан Данил өнсез калды. Соңгы мәртәбә нәрсә ашады соң? Бәрәңге я борчак боткасы, я макарон дип әйтсә уңайсыз. Бу бигрәк фәкыйрь икән дип уйлар Ләйсән. Курыкты. Ахырда бик күптән ашаган затлы ризыкны исенә төшерде. 5 бармак, я казы ите белән салма дип әйтә алгач, иңеннән олы йөк төшкәндәй тоелды. Менә син тәмле тамак икәнсең. Ярар, ансында берәр пешерербез. Икәүләшеп капма-каршы утырып аш ашадылар. Монда бөтен нәрсә дә бөхтә. Савыт сабалар ялтырап тора, кая карама тәртип. Ашның тәмлелеге. Кайчан мондый сыйны күрде соң Данил? Ничек кенә тырышмасын, барбер исенә төшерә алмады. Йолдыз да өлешсез калмады. Итне турагач та эре-эре сөякләр эләкте. Бүген эткә дә, Данилга да бәйрәм. Ашаганда Данил үзен ипле тотарга тырышты. Ничек кенә тиз ашап бетерергә теләсә дә, үзен тыйды. Колаклары белән җайлырак ишетте. Комсызланып шәп-шәп йотарга ашыкмады. Әнә, Ләйсән ничек ялчан утыра. Үзен Данил алдында тагын да итәгатьлерәк итеп тотасы килә. Егет тә шушы нияттән азат түгел. Ләйсәндә ничек кенә рәхәт булмасын, кайтырга кирәк. Данил сәгатькә карап алды. Әнисе эштән кайтып керсә, 6-дан да соңга калырга ярамый. Әгәр ул бер үзе генә яшәсә, бәлки чыкмас та иде. Икесенә шундый күңелле бит, вакыт үткәне дә сизелми. Гел шулай бергә булсалар. Данил кайтырга җыенгач, Ләйсәннең йөзе үзгәрде. Күренеп тора, аның да хушлашасы килми. Тик бүтән чара юк. Син тагын кайчан безнең якка киләсең, диде Ләйсән. Борчылма, Данил кызны тынычландырырга тырышты. Инде озакка югалмам. Килермен шушы ялларда. Бергә шәһәр буйлап йөрербез. Алдашмыйсыңмы? Килерсеңме? Дип кабатлап сорады кыз. Килермен. Ярар. Ләйсән тагын елмайды. Дөресен әйткәндә, син озак югалып йөргәч, мин борчыла башладым. Бүтән килмәссең дип уйлаган идем. Әллә үпкәләттемме дип тә борчылдым. Сүз бирәм, башка югалмам. Егет чыгып китим генә дигән иде, кинәт кире борылып карады. Күзләре очрашты да, сүзсез генә тордылар. Данил бу мәлдә шул тиклем бәхетле итеп тойды үзен. Кызның кулына кагылмыйча чыга алмады. Ләйсән, колагыңа бер әйбер әйтимме? Дигән булды. Кыз ниндидер мөһим хәбәр ишетәм дип аңа үрелде. Шул чак Данил аның битеннән үбеп алды. Бу кыюлыгына ул үзе дә аптырады. Бу уй кайсы арада башына килгәндер. Шундый көтелмәгәнчә килеп чыкты. Ләйсән ялып читкә борылды. Подъезддан чыккач, Данил йөгерә атлый Илдарның йортына юнәлде. Күңелдә тантана, тирә-як тагын да ямьләнеп киткән. Мин бәхетле дип урам тутырып кычкырасы килде. Юлда очраган һәр кеше дә аның кебек бәхетле тоелды. Әйе, бу дөньяда яшәү улы шатлык икән. Нигә элек шуны сизмәде соң? Бөтен хикмәт Ләйсәндә. Аның уйнап торган күзләре, уялчан карашы, ташны эретерлек итеп елмаюы.
Әйінді құлақны иркәләгән тауышы. Урам балалары. 12-нче бүлек. Хәзер базарга йөрү хәвефле була башлады. Аларны бу бәләкәй калада сатучылар йөзгә белә диярлек. Бүтән чара уйлап тапмасалар, Илдар төне буена йоклый алмый чыкты. Бер уй башында уралды. Барыргамы, бармаскамы? Юк. Ул үз янында йөрмәс. Ә менә ике малай ничек итәргә икән? Черновны бу калада белмәгән кеше юктыр. Шереп байыган адәм. Әнә шул зур корсаклы ир халык өчен нәрсә эшләгән? Ул хакимият тирәсендә урала. Шунда ниндидер вазифа били. Моннан тыш гаиләсенең бизнесы да бар. Каладагы аракы, сыра саткан зур кибетләр Черновларныкы. Илдар күптән күз салып куйды аның кызыл кирпечле йортын. Ә инде аның хуҗасы турындагы риваятләр авыздан авызга күчеп йөри. Имеш, Черновның пар туфлиегенә дә укытучының 1 еллык эш хакына тора. Ул адәм банкта акча сакламый дигәнен дә кемнәндер ишетте. Акчаларын өйдә тота. Банкка ышанычым юк дип әйтә икән. Ремонт ясаткан егетләргә шкафтан төргәгә белән акча чыгарганда, күз алдында шутлап биргән. Өйдәге җиһазларның кыйммәтлеге, күплеге турында әйтеп тә торасы түгел. Ничек моңа ышанмыйсың? Хәзер кешеләрнең бер-берсеннән узып байлык туплый торган заман башланды. Мондый мал кулларына хәзер халык та күнегеп бетте. Фәләннең өендәге әбрәкәйнең ишеге алтыннан дисәләр, икеләнми ышаначаклар. Әле отпуск чоры. Күпләр бу вакытта я диңгездә, я чит илдә ял итә. Чернов ял итмәслек кешеме? Ул да бит эшли. Илдар шул йорт ягыннан көн дә үтеп йөри. Йортның һәр өлешенә игътибар итә. Капка эчтән бикле. Тәрәзәләр ябык. Чаршаулар эленеп тора. Тик бер урында форточка гына ачык калган. Инде бер атна күзәтеп йөрде, кичен анда ут янганын күрмәде. Форточкында ябучы юк. Үзенең танышы аша белеште. Чынлап та, хуҗалар ялга киткән. Данил белән Сыган үткер егетләр. Илдарга аларның җитезлеге, зирәклеге шуй. Моңарчы җиңелрәк эштә аларны күп сынады. Әфәрин, сер бирмәделәр. Кайдадыр тотылып, артык мәшәкать тудырмадылар. Уңды. Бик уңды Илдар шушы юлкышлардан. Тамак та тук, баш та тыныч. Әгәр алар булмаса, хәзер иректә йөрер идеме? Яшьләр өчен Илдар борчылмый. Лекцияләр алардан ни җавап? 18ләре тулмаган. Аларга да бу шөгыль шуй. Сыган дигәне хайт дигәндә тайт дип тора. Булар белән разведкага барырга була дип сөенеп куйды Илдар. Вакытны югалтырга ярамый. Тәвәккәлләргә кирәк. Әгәр килеп чыкмаса, Сыган чәйен читкәтеп турып китте. Карга сыман каркылдап торма. Хуҗаның җавабы каты иде. Барысын да белештем. Үй буш. Хуҗалар ялга киткән. Сүзгә Данил да кушылды. Башкача тәкъдим юкмы? Нигә шул өйгә төшәргә дигән? Кесәләр буйлап йөрү ялкытты. Бу бала чагалар эше. Это не ваш уровень. Косой үзенекен талкыды. Малайлар сүзсез калды. Ни дисәң дә шүрләтә. Моңа кадәр андый адымга барганнары юк бит. Эшнең дә нинди әле? Йорт басарга. Җитмәсә хуҗасы кем? Илдар күндерә белә. Мондый чакта ничек сөйләргә кирәклеген аңа өйрәтәсе юк. Иң мөһиме тынып калмаска. Нәрсә булса да сөйләргә. Мондый вакытта берәүнең генә сүзе сүз булырга тиеш. Ничек тә ышандырырга кирәк. Сез миңа ышаныгыз. Мич алдына утырып, Илдар тәмәкесен кабызды. Тегеләрне дә янына чакырып алды. Эшне ничек үтәргә кирәклеген күптән уйладым. Всё чисто. Бер нәрсәдән дә куркырга ярамый. Барсы да җип-җиңел. Кирдең, алдың, чыктың. Данил бу тәкъдимнән чигенү ягын карады. Моңарчы базарга йөрдек. Кесәләрне чистарттык, ачтан үлмәдек бит. Косой аңа кырын карап куйды. Ул вакытны онытыгыз. Анда өйрәнү өчен генә йөрдек.
Хәзер сезнең тормышта бүтән этап башлана. Целовать-тык королеву, брать-тык банк. Барбыр шүрләтә бит әле, Илдар абый. Ул тиклем зур җинаять өчен әллә нәрсә эшләтерләр. Ха-ха-ха. Хуҗа буларның бер катлылыгыннан көлеп җибәрде. Шул да булдымы зур җинаять? Зурның ни икәнен сез әле белмисез. Матур галстук, костюм киеп йөргән кайбер түрәләр миллионлап, миллиардлап урлый. Тоташ ил халкына диелгән мөлкәт берәүнең корсагына кирип ята. Ул ышламый да. Аны тотучы, җавапка тартучы кеше дә юк. Мин нигә шундый юлны сайлады дип уйлыйсың? Уш итеп урлыйм. Чөнки безнең илдә урлашмыйча яшәп булмый. Илдар кинәт кызып киткәч, малайлар аны бүлдерергә кыймады. Күрәсең, бу төер күптәннән аның эчендә яткан. Әле шуңа ниндидер гаделлекне юллагандай ярсып сөйли бирде. Син зур җинаять дисең. Бүтән шалай көлдермә, яме, Данил? Яши шуңа инандым. Кем я тавык, я магнитофон урлый, төрмәгә ябалар. Кем завод я урманны урлый, иректә яши. Кайда гаделлек? Шуңа гомер буена бер үкенечем бар. Күп итеп урлашырлык урында эшләмим. Әллә нинди эшләр кылып боеп яшәр идем. Тышта дөм караңгы. Тирә-якта тыныч. Бер адәм тавышы ишетелми. Йортта ялгыз утыра. Иң мөһиме, этләре юк. Тик менә коймалары гына биек. Җитмәсә, кирпичтан салганнар бит әле. Кирмән диярсең. Илдар кушканча эшләргә кирәк. Данил ике кулын тезенә куеп, баскыч ясады һәм сыган шуңа басып өскә үрмәләде. Хоп итеп эчкә дә төште. Данилның эше башка. Ул тирә-якны сагалап торырга тиеш. Тәрәзәдән керү ничек җиңел, ичмасам форчиксын япмаганнар. Исәрләр дип уйлап өлгерде сыган. Аның кебек ябык кешегә ул форчика нәрсә инде? Башкына керсен. Ул чакта бүтән тәнең сыячак. Бу кагыйдәне малай яхшы белә. Эштә бик сак булырга кирәк. Ут яндырырга ярамый. Моның өчен шырпы җитә. Эс калдырмас өчен юка перчаткаларда киде. Белгән дугаларын укыды да тәрәзәгә үрмәләде. Тәүдә башын ике кулын тыкты, шуннан рамына тутынып эчкә төште. Шәп килеп чыкты. Шул мәл коточкыч сирена тавышына Данил дертләп китте. Йорт эчендә йөрәкне ярлык итеп сигнализация уйлый башлады. Йөрәк табанга төшкәндәй булды. Ах, шукынчык байлар. Үз мөлкәтен ничек сакларга беләләр. Сыган, тойдык! Дип кычкырды ул җан көченә. Мондый очракта бердән бер чара табан ялтырату. Димәк, өйне сак астына куйганнар. Алар узак көттермәс, хәзер үк килеп җитәрләр. Сыган калтырана чыгу юлына үрелде. Форточкага атылып дигәндәй шумды. Бите куллары сыдырылды. Тик ул авыртуны туймый иде. Бар уе тизрәк чыгып качу. Тизрәк! Данил кабаландыра торды. Сыган тәрәзәдән чыкса да, коймага үзе генә сикереп менә алмады. Капканы да эчтән тарткалап карады. Ул йөзәккә бикле булып чыкты. Тегеләй дә, булай да йөгереп карады. Ул камауда. Баскыч сыман әйберләр юк. Әтеге сирена һич туктарга уйламый. Ярсып акыра. Чо тормозишь, чык тизрәк! Чыга алмыйм, койма биек! Якында гына машина тавышы ишетелде. Ансы зур тизлек белән килә. Йорт сакчылары. Бетте баш. Син яшерен шунда. Бүтәнчә уй килмәде Данилның башына. Үзе дә кутылу ягын карап, каршы йорттагы бакчага сикерде. Кеше күрмәсен өчен уаклар арасына качты. Машина нәкъ шул ике катлы йорт алдында тукталды. Эченнән әзмәүрдәй 4 ир йөгереп чыкты. Һәрберсенең кулында күсәк. Фарлар яктысында Данил моны яхшы күрде. Берсе шыгырдатып капканы ачты да бергәләп эшкә үттеләр. Сигнализация кырып киткере туктамый акыра. Сыганны тапмасалар ярар иде дип теләде Данил. Элек белгән дугаларын исенә төшерергә тырышты. Цыган елгыр егет. Берәр җиргә яшеренеп калыр дип ышанды. Менә сигнализация тынды. Йөрәк дөпелди. Нәрсә булып бетер икән?
Шушы мәлдә Илдарны каһәрләде малай. Аңа җылы өйдә яткач рәхәт. Әгәр шушы хәлдән исән-сау чыксалармы, табар касойга нәрсә әйтерсең. Мондый мәлдә минутлар сәгатьтән дә озынрак тоела. Эшне пешереп теге сакчылар да ихатадан чыгарга ашыкмый. Нәрсәдер эзлиләр. Тентиләр шукынчыклар. Ах, вот он где лежит, тварь! Дип сөрән салды иштә кемдер. Попался, ворюга! Это же беспризорник, знакомое лицо. Данил ике кулы белән башын тотты да катып калды. Мөгъҗизага ышанса да, ул теләгәнчә килеп чыкмады. Тегеләрнең ярсып тукмаганы ишетелде. Кулымны сындырасыз, кирәкми. Малайның ышкынырга теләп карышуы ирләрнең ачуын арттырды гына күрәсең. Мы тебе все руки и ноги переломаем. Будешь знать, куда лезть. Тимәгез миңа, әни! Цыган булар жәлләр дип елап ялварды. Кан күргән бүре кебек күсәк тоткан әзмәүрләр шашканнан шашынды. Шак-шык иткән колакны йыртырдай тавыш тирә-якка ишетелеп торды. Ирләр бер жәлләми, башында кабыргасын, аяк кулларына да агач күсәк белән түйдиләр генә. Цыганның авызыннан да, колагыннан да кан китте. Андый тукмауның шаһиты булу үзе котышкыч хәл. Шуңа Данил чарасыздан колагын каплады. Күзеннән бер туктаусыз яшь акты. Ярдәм итә алмый шул дустына. Шунсы үкенечле. Чыкса үзендә шундый ук язмыш көтә. Тоташ дөнья ишелгәндәй тоелды шушы мәлдә. Үзенең җир йөзенә туганына үкенде Данил. Коткарыгыз! Берәрсе ишетер, ярдәмгә килерләр дип бар көченә кычкырды Цыган, ләкин аны коткаручы булмады. Ирләр узыша типкәләвен дәвам итте. Хәлсез, канга баткан Цыганны урамга чыгарып ыргыттылар да, машинага утырып, күздән юк булдылар. Данил дустын ничек тә Косойның өенә алып барып җиткерергә ашыкты. Тик аның тырышуы бушка булды. 100 метр аранында әллә берәр сәгать үттеләр. Цыган туктаусыз уфылды. Берничә адым бара да туктый. Данька, тукта, дип телгә килде Цыган. Миңа кыен. Башка бара алмыйм. Ятып торасым килә. Түз инде, чак кына түз. Данил адымнарын киметми, дустын юатырга маташты. Хәзер кайтып җитәбез. Юк. Тукта. Башкача чыдап булмый, дип ул елап җибәрде. Ишемдә нәрсәдер чәнчә. Башым әйләнә. Ишетәсеңме мине? Зинһар. Бу сүзләрне олы ялвару белән Цыган бар көченә кычкырып әйтте. Әмма кешене бу хәлендә урам уртасында калдырып булмый бит. Цыган бер туктаусыз кан төкерә. Авыртуын киметергә тырышкандай бөгәрләнеп ишен уып маташты. Аның шул кадәрдә куркыныч хәлен күреп, Данил нәрсәдер эшләргә белми аптырап торды. Сиңа нәрсә эшлим? Скорый чакыртсам, ничек булыр икән? Цыган туктаусыз шешәвеннән арына алмыйча көчкә телгә килде. Хәлләрем хөрти, Данька, диде ул аңгыраша. Бөтен тәнем авырта. Ишемдә утлы тимер яткан сыман. Сөякләрем чатный. Җитмәсә, сол кулым сынган шикелле. Тик күзеңне йоммаямы? Ишетәсеңме мине? Йомма. Данил шулай диде дә, дустын куаклыкка калдырып җан фәрманга урамга йөгереп чыкты. Мондый мәлдә һәр минут кадерле икәнлеген яхшы аңлый иде. Цыган янына йөгереп килеп җиткәндә, ул хушын югалткан хәлдә җирдә бөгәрләнеп ята иде. Йөзе шешенгән, күзләре төпкә баткан. Ул Данилны күргәч тә соңгы өмет белән дустына карады. Скорый киләме? Данил аны тынычландырырга маташты. Хәзер килә. Шул чак, дип авыр сулады Цыган. Эчендә нәрсәдер чәнчегәнгә һәр тарафка ишетелерлек итеп ыңгырашып алды. Көченең минут саен кимүен тоеп, әйтер сүзен тәмамлап куярга ашыкты. Ходай мине дөньяның бөтен кыенлыкларын татыр өчен җибәргәндер ул.
bir rәхәттә яшәп булмады, дус. Шунса үкенечле. Бәхетле көннәребез алды әле. Юк, Данька. Синең этең дә безгә караганда күпкә бәхетлерәк. Аны ичмасам, урамда кешеләр жәлләп, сөяк я икмәк биреп китә. Безне жәлләгәннәре булдымы? Сыганның һәр сүзе кыенлык белән генә чыга иде. Акканырдай сүз тапмады Данил. Аның белән килешми мөмкин түгел иде. Мин аякларымны да, кулымны да тоймыйм. Әллә кая эчеп китермен кебек. Күзне йомарга да куркам. Түз, хәзер скорый килә. Сыганны шунда ук алып киттеләр. Тик ул ак халатлы кешеләр килгәндә хушын югалткан иде инде. Данил да алар белән барырга теләде. Әмма аны алмадылар. Төштән соң Данил үзе дәваханәгә барды. Ул кала читендә урнашкан. Тәүдә кабул итү бүлегенә кереп, дустының кайсы бүлектә ятканын сорашты. Исем фамилиясын төгәл белмәгәч, табуы кыенрак булды. Сез кемгә? Диде актан киенгән олы яшьтәге ир. Тимур. Ул бүген сезнең бүлеккә эләкте. 16 яшьтә. Тыныч кына утырган табиб урыныннан торды да Данилга якынрак килде. Сез аңа кем буласыз? Энесе? Палатага кертмәсләр дип курыкты малай. Шуңа якын туганы дип алдап әйтте. Табиб беразга тынып калды. Шуннан нәрсәдер әйтергә теләп, кулы белән ишарәләп маташты. Сезгә ничек әйтергә дә белмим. Ул күп кан югалткан. Давлениесе нык төшкән иде. Табибка әйтеп бетерергә дә ирек бирми, Данил сорауларны яудырды. Хәзер хәле яхшырдымы? Аны кирип карасам буламы? Реанимациядә ярдәм итмәде. Без аны коткара алмадык. Данилның аяк астында җир обылгандай тоелды. Буыннары тотмый. Шунда ук шүгәләде. 13-нче бүлек. Сыган үлгәч, бер атна тирәсе Данил аңын җыялмый йөрде. Берәүне дә күрәсе, берәү белән дә сөйләшәсе килмәде. Илдарның йортына аягы тартмады. Бөтен бәләдә дустының үлемендә тик аны гына гаепләде. Көченнән килсә, бүген үк буып ташлар иде. Кайгыга баткан егет үзендә урын таба алмыйча, каланың ятеге я бу очында үзенә йокларга урын эзләде. Адашып йөри торгач, таштандык гаражга килеп юлыкты. Хәер, көннәр җылы тора. Түзәрлек. Атна үткәч Данил устазы Касойның өенә барып килергә булды. Анда яшәргә теләге юк. Бәлә китергән ирнең күзенә карап, нәрсә уйлаганын түкми-чәчми ярып салырга. Егеттә кан кайный. Сыганның үлеме өчен нәфрәте ташый. Икенчедән, эте анда калды бит. Үзенең тугры дустын ничек шул адәм кулына калдырсын? Этен алып, уйлаганнарын әйтеп, битенә төкреп чыгып китәргә исәбе. Капканы узак шакса да, чыгып ачучы булмады. Касой куркып яшеренгәндер әле дигән уй килде. Шуңа бакчага кирип, тәрәзә аша үй ишен карады. Ут сүнгән. Берәү дә күренми. Ярый, Илдар өйдә юк ди. Эт кайда соң? Мөгаен, йорт тирәсендә йөридер. Йылдыз! Йылдыз! Кил! Данил этен чакырырга тотынды. Тавышка күрше йорттан олы яшьтәге ханым килеп чыкты. Данил элек тә аны күргәле иде. Дөресрәге, Илдар аралашырга кушмады. Касой шул тиклем күрә алмады ул күршесен. Гел исемләп түгел, старая карга, ведьма, стукачка, маразматик дип генә телгә ала иде. Сезгә кем кирәк? Хатын егетне яхшырак күрергә теләпме, якынрак килде. Илдар кирәк иде. Кызганычкамы, бәхеткәме дигәндәй, аны якын арада гына күрә алмассың. Нәрсә булды? 2 көнлек милиция килеп кулларын бәйләп алып киттеләр. Хатын биек өйләр ягына кулы белән күрсәтте. Әнә шундагы бер киоскны талаган булган мәхлук. Хәзер 5 елдан соң гына килерсең инде абыеңны күрергә. Котылдык. Колак тынып калды.
Данил ишеткәненә ышанмый күзләрен акайтты. Шул кирәк аңа дип иштән куанып та куйды. Аны шушы мәлдә Косойның алдагы язмышы түгел, этнең кайда булуы ныграк борчый иде. Этне күрмәдегезме? Аны монда калдырып торган идем. Шул бурны алып киткән көндә үк югалды ул. 14нче бүлек. Инде нәрсә эшләячәген Данил яхшы белә. Бу турда төне буе уйлап чыкты. Бер генә юл калды. Җитте. Арыды ул тормыштан. Ялгызлык, ачлык беркемгә дә кирәкмәү. Артык җан итеп тоя ул үзен дөньяда. Шуннан да куркынычрак берәр нәрсә бармы? Беркемгә дә кирәкмисең. Әйе, Сукбай тормышын баштауына елдан артык вакыт үтте. Тәүдә барбыр яхшырак иде. Орех, цыган. Алар бер-берсен аңлап, бер табактан ашыйлар иде. Ә хәзер яраткан эте дә калмады. Ничек алай килеп чыкты соң? Якын иде бит аңа йолдыз. Елдан артык гомерне бергә үткәрделәр. Алар очрашканда йолдыз әле кичек кенә иде. Аннан соң күпме көннәр үтте. Ә кышын аны үлемнән кем коткарды? Әгәр шунда дүрт аяклы дусты ярдәмгә килмәсә, нәрсә көтә аны? Орехта, цыган да теге дөньяда, Илдар төрмәдә. Данилны да шушы ике юлның берсе көтә. Исән калса тагын тамак хакына урлашу, җинаят кылу. Юк, мондый тормышны теләми Данил. Кешеләргә зыян китерүдән арыды. Әтисен ятка калдырып, әдәм көлдереп йөргәнче, җир йөзендә яшәмәүең хәерле. Данилның эчендә ялкын, нәфрәт тә, тормышка үпкәсе дә, үкенечләре дә кушылып, тышка кайнап чыгар төсле. Йөрәге ничек түзәдер? Кирәкми. Кирәкми ул шушы дөньяга. Шундый нәтиҗәгә килде ул. Мәңгелеккә китәр өчен барысы да әзер. Барлык кылган гөнаһлар өчен Аллаһтан ярлыкка сорады. Инде була. Һәр хәрәкәтен алдан чамалады. Унга тиклем саный да, аяк астындагы утыргычны тибеп җибәрә. 1, 2, 3. Кешенең соңгы минутында иң кадерле кешеләр искә төшә диләр. Әнисе, кирәкме соң аңа Данил? Ине сатып ичте, ят иргә ышанып, бердән-бер баласыннан баш тартты. 6, 7. Әтисенең ихлас йөзе күз алдына килде. Ул исән булса, бүген мондый хәлгә калыр идеме Данил? Әтисе нык ярата аны. Данил да аны. Тик әтисенең өмөтен генә акламады. Шунсы кызганыч. Ярый, тегендә очрашырлар әле. 8, 9. Ләйсән. Шушы кызны кинәт күз алдына китергәч ул сискәнеп куйды. Соңгы очрашулары исенә төште. Ничек ягымлы итеп сөйләште кыз. Ә күз карашлары? Алдашмыйсыңмы? Килерсеңме? Килермен. Ул сүзләре кайтаваз булып кулагында кат-кат яңгырады. Нигә аны онытып җибәрде соң егет? Тормыш мәшәкате бастымы? Теге көнне алардан өчеп дигәндәй кайткан иде. Туктале. Аңа әйтми, эчендә сер итеп саклаган сүзе дә бар бит. Аның белән хушлашмый китү дөрес булмастыр. Данил муйныннан бауны шиште дә сикереп җиргә төште. Теге дөньяга ашыгырга иртәрәк. Ләйсәнне күрәсе бар дип, үз алдына сөйләнде ул. Ләйсән яшәгән йорт янында Данил бер хатынны очратты. Авыр сумка тоткан, шуны көчкә өстерәп китеп бара. Жәлләде ул хатынны. Апа, әйдәгез алып барышам. Ой, кирәкмәй, үзем. Әллә кешене мәшәкатьләп торасы килмәде. Хатын тәкъдимнән баш тартты. Шулай да арыганы күренә. Уфылдап подъезд алдындагы эскәмиягә утырды. Өемә килеп җиттем дисәң дә була. Күп калмады. Данил үз юлы белән китәргә иткән иде, нәрсәдер аны туктатканда итте. Бу хатынның йөзе таныш сыман. Кайда күрештеләр соң? Хәтерләгән кебек тә бит. Улым, йөзеңне әйтәм, бигрәк таныш. Хатынның эндәшүе Данилның ялгышмавын раслады. Мин дә сезне таныдым. Шулай дисә дә, Данил түгел хәтерли алмады. Апа үзе исенә төшерер дип өметләнде. Аха,
Хәтерләде. Үйіннән шығып кеткен күнне бір подъездда қонған еді Данил. Шунда аш малайның тамағын тойдырды бит бу апа. Әйе, нәқ үзе. Күз төбіндәге миңін дә яхшы хәтерли Данил. Сіз мені ошатқан едігіз, дейді малай оңайсызланып. Эй, хәтер дигәннәре, шулай шул. Хәтерлим балақайым. Хатынның тавышы калтыранып китте. Күз яшьләрен сөртеп алды. Тик мин ул вакыттагы бәхетле апа түгел инде. Зур кайгы төште бит башыма. Яшәүемнең яме калмады. Танышлана төшкәч, апа Данилны өенә чакырды. Чәй эчеп алырбыз диде. Данил икләми ризалашты. Сумканы тотып, апаның фатирына юнәлделәр. Данил үзенең хәл-әхвәле турында сөйләп өлгерде. Тик бөтен дөреслекне түгел. Өйдә яшәмим, әни ишә, достарымда йөрим диде. Хатынның исеме Сәлия икән. Соңгы күрешүдән соң апа бик үзгәргән. Былтыр март айында күргәндә бөтенләй икенче иде. Ак чәчләре күбәйгән, күзе дә моңсуланып төпкә баткан. Хәлсезлеге йөзенә чыккан. Әллә авыру, әллә кайгы бөккән, чак кына алга бөкрәя биреп атлый. Үзе картта түгел бит әле. 60-ын яңа тутырган. Сәлия апа 2 бүлмәле фатирда ялгыз яши. Ярты ел элек зур кайгы кичергән. Бердән-бер улы фаҗигале рәвештә авариядә һәлак булган. Кабул итми ана кеше улының үлемен. Бүлмәсендә бөтен әйберләре дә үз урынында тора. Яшьлегенә әрәм булды кылынчагым, дип Сәлия апа улының фотосын күкрәгенә кысты да елап җибәрде. Аның өчен генә яшәдем бит. Аның өчен генә бик соңлап таптым аны. Ялгызым үстердем. 25 яшь кенә иде. Әле яшәргә дә яшәргә. Кәләштә табып өлгермәде. Ичмәсәм оныкларым калыр иде. Ә хәзер бер кемем юк. Данил апаны тынычландырырлык сүзләр таба алмады. Бигрәк авыр икән шул хәле. Кайгы шулай бетерә икән кешене. Кояштай балкып торган йөзен кара күмергә әйләндергән. Ярдәм итә алмый шул Данил Сәлия апага. Шунсы үкенечле. Язмыш тәкъдир яшәеш хакында соңгы арада күп уйлана Сәлия. Нигә күп нәрсә шулай дөньяда гаделсез бүленә? Хәтта җәзада. Менә шушы малай нинди матур, ягымлы булса да, берәүгә дә кирәкми. Үзен исә аңардан баш тартып, аракыга алыштырган. Данил бәхетсез булса да, шушы җирдә йөри бирә. Ә Сәлиянең улы әтисез үсте. Тик әнисе моны сиздермәскә тырышты. Бүтән балалардан ким хур күрмәсен өчен 2 урында эшләде. Яратып, сөйеп үстерде. Аның иң зур бәхете иде ул. Ә бер көнне бөтен дөньясы шәлпәрәмә килде. Нигә алай? Ходай шушы кайгыны нигә нәкъ Сәлиягә бирде? Чәй эчеп алгач, Данил ванна керде. Апа аның үз башының пичрак икәнен күреп, кыйынып чыгарга кушты. Сөйләшеп утыра торгач, караңгыда төшә башлады. Данил китәргә җыенды. Рәхмәт апа. Сез шундый изге кеше. Миңа кайтырга кирәк. Сукбай малайның кайтам диюен ишеткәч, Сәлия шикләнеп куйды. Соң бит, караңгыда кая барасың? Хей, берәр дусларыма керермен әле. Данил шулай алдаса да, кая барасы билгесез иде. Үзен мискин хәлдә генә күрсәтәсе килмәде. Кит, юк белән буталма. Сәлия апа малай өчен борчылып эндәште. Кал юкларга. Улымның бүлмәсе барбер буш тора. Кала урамы буйлап, егет белән кыз кулга кул тотышып китеп бара. Кыз иркәләнеп егетнең колагына нидер пышылдаган иде, икесе дә көләргә тотынды. Аларның мондый кәефен күреп, бүтәннәр дә үзеннән үзе елмаеп куя. Шатлык шулай як-якка сибелә. Ә ничек пөхтә киенгәннәр? Суклангыч бар. Бәхет дигәннәре шушындый кыяфәттә буладыр. Ләйлә белән Мәҗнүн, Йосыф белән Зөләйха. Андый гашыйклар турында борын-борыннан риваятләр телдән телгә күчә килгән. Яшь йөрәкләрнең тугырлыгына, эчкерсез сөюенә күпләр сокланган. Андый кешеләр дөньяны ямли диләр. Ерактан балкып килгән Данил белән Ләйсән гөрләтеп туй үткәреп,
мәхәббәттән исерү мәлен кичерәләр. Бик нык үзгәрде хәзер Данилның тормышы. Теге күрешкәннән соң Сәлия апаны уллык калды. Бик җиңелдән килеп чыкмады әлбәттә. Бик хисап документлар юлларга, бер түрәдән икенче түрәгә йөгерергә туры килде апага. Җитмәсә, эчкече әнисен ана хукукыннан мәхрүм итәргә кирәк иде. Аны районда эзләделәр. Кирмәгән авыл калмады. Барбер таба алмадылар. Тик Сәлия ханым үз сүзендә нык торды. Малайны әҗәлгә бирәсем юк дип кат әйтте опека хезмәткәрләренә. Ходай аның теләгәнен ишеткән күрәсең. Барбер йөреп чыктылар. Малай шулай йортлы булды. Үс башы бүтән, тамагы тук. Ялгызлыктан кытылгач, Сәлиянең дә яшәргә дәрте уянды. Элекке яралары онытыла бирде. Данилның укым йөрүе бераз гына бәкәлгә сукты. Бит алда ниндидер һөнәр алырга кирәк. Монда да әмәл табылды. Мәгариф бүлеге белән сөйләшеп, кичке өстәмә укуга йөрде. 1 ел эчендә 2 классның программасын үзләштерергә туры килде. Ярый әле янда гына Ләйсән яши. Аңардан ярдәм сорап, көндә өйләрендә булды. Әле менә һөнәрчелек училищесында ташчыга укып йөри. 9нчы классны бетергәч, кая барырга дип узак уйламады. Әтисе аның төзүче булуын теләгән иде бит. Яшь парлар парк ягына борылды. Анда фонтан да бар. Шуның янында утырып алырга иде ниятләре. Шул урынны алар үлеп ярата бу калада. Парк капкасы төбендә Данил җирдә утырып торган хатынга игътибар итте. Чәчләре тузган, күз төпләре күм-күк, үзе ябыкны. Өстендәге киеме сәләмә. Сукбай хатын дип әрнәп куйды егет. Хатын кулын сузып акча теләнә. Янында сыра шишәсе, ярты икмәк ята. Күрәсең, бу апай күптән шушындый тормыш белән яши. Уялып та, тартынып та тормый. Кинәт Данилның үзенең үткән исенә төште. Ул да бит автовокзалда кулын сузып теләнеп тора иде. Юк, үзе теләп бармады ул мондый адымга. Нужа чыгарды. Бу хатында уен өчен чыгып утырмагандыр. Ничек кенә булмасын, Сукбай хәлен Данил яхшы аңлый. Ул кесәсенә кулын тыкты да 100 сум акча чыгарды. Бер сүз эндәшми аны хатынның алдына салды. Башын иеп утырган хатын алдында шундый акча күргәч сискәнеп китте. Гадәттә аңа тәңкәләр салып китәләр. Ә монсы мәрхәмәтле кешегә рәхмәт әйтим дип ул башын күтәрде. Кинәт күзләр очрашты. Данил да, Сукбай да катып калды. Берничә мизгел дәвам итте бу тынлык. Әйдә инде, Данил, нәрсә аптырап торасың дип кабаландырды хатыны. Теге хатын бар көчен җыеп, аягына басарга маташты. Ләкин ничек кенә тырышмасын, утырган җиреннән торырга көче җитмәде. Яшьләр паркка кирип, күздән югалды. Бу күрешүдән соң Данил тынычлыгын югалтты. Теге хатын аның әнисе түгелме? Күргәненә күңеле белән ышанасы килмәде. Үзгәрсә дә үзгәрер икән кеше. Бите туп кебек. Шешенгән. Өсте бигрәк пычрак. Сүз кушар иде. Ләйсәне ашыктырды. Хатын алдында ят. Шушы Сукбай минем әнием дип ничек әйтә алыр иде? Бәлки күзенә күренгәндер. Аның әнисе түгелдер. Әле шушы икеләнү күңелен айкый. Шулмы? Түгелме? Икенче көнне иртүк шул парк ягына юл алды Данил. Башында 1000 төрле уй кайный. Әгәр әнисе булып чыкса, аны мондый хәлдә ялгызы калдырмас ул. Берәр әмәлен табар. Юындырып дәвалап алсалар, элекке тормышка кайтыр. Нинди генә булмасын. Ул бит үз әнисе. Парк капкасы алдында ир белән бүтәнчә киенгән хатын кыз теләнеп тора иде. Тик кичә очраткан апа гына күренмәде. Кичә монда утырган хатын кайда булды? Дип сорады Данил. Кто? Ася, что ли? Русчалап җавап кайтарды Сукбай. Аның исеме Осия булырга тиеш, дигән булды егет. Шытты бит ул, дип кырт кисте ир кеше. Ничек? Аңламадым сезне.
Богу душу отдала, дейді кычкырып хатын. Сегодня ночью. Данилның башына таш белән соктылармыни. Ни алга, ни артка адым ясый алмыйча, баскан урынында тора таштай катып калды. Ирек Хафизов укыды.